Hayırlı kеш, hürmetli Instagram dostlar, tamaşaçılarım yaratkan. Bugün indi biz kişki aşka bir temli ittirip, halal itten, sarık itinden, temli aş pişirmekçiyiz. Temli rızık bu elbette halal, uraza vakitinde ağız açarga bir temli rızık bulaşak milletteşlerimiz için. Şuna göre benim bilen bugün rahatlanıp birge bulayık. Başlayız indi. En birinci kazanımızga o'ttirtamiz. Endi mana qozonda joyladik. Tegandirek albatta. Amma lekin men bütün narsalarni ustalga qo'ydim. Ko'rinsin uchun sizning uchun. Mana bizning qozonimiz qizdi, ham biz anga moy solamiz tibine. Ham endi shundoq so'g'anni solib jiberamiz. Mana bizning bir bosh so'g'an bunda. Ko'ramiz bir bosh so'g'anni. Hem shundoq mana kishir, shoqmaqlab turgan kishirimizni. Hamda pomidorimizni, bir bosh zo'rg'ina pomidor. Mana. Hem endi qoshiq azizlarga unutganman. Qoshiqni olib, zo'r qoshiqni mana ozgina bulg'atib jiberamiz, qizdiramiz. Mana shunday qilib bizning kamni rizqimiz Bismillahlarımızı ayttık mene pişireriz. Bismillahirrahmanirrahim deyip bizimizce, Müslümanca Xudayım Allah kayın izgi Ramazan ayı bilen barınızı da tebrik edesim kile. Ramazan ayı mübarek olsun. Hem de Xudayım Allah kayın barınızı da sabırlık hem jigenlik bilsin. Mene bizden şıtır kelip kıza başladı. Kişirlerimiz, soğanlarımız. Temli işler çığa şunday. Ne? Dua ettirip benim bilen bir küpleriniz sıragansız. Şimdi tozarıp bittik. İşiklerge sığmay başladık. Piruklara sıyası temli piruklarımızı deyip. Mene şuna kuremi sizge itli rızıkta ezirlerge ileten bugün. Soğanımız azrek altın püske kirgençi. Biz indi buta bıraktırağız. Hatta isimini de bilmeyeyim. Bilen Özbekistan'dan kelgen bizden yaklarga bu rızık ekenligini, yani bir konakka bargaç yasagan edim. İsimini de soramadım, bile yaratsanız özünüz tilegen isimini kuşak sizindi. Milli rızık. Ne bizim soğanımız motor püskeye kire başladı. Yine hazır biz ona. Bunda hazır biz koşluyuz indi. Sarı bitlerin. Bunda bir kaburgalı jirler temli bular. Ben bizim pulofunu da şuşulay kaburgalı jirden pişirge yaratam. Birer kimli pulof da pişirgiz eli birgeleşip. Yine hazır indi. Birge bulgatağız da biz şu yanımızına yapıp durabız. Ne hazır itimiz pişer kırsın şuşlayıp durup ezgine biz bunu kısıp koyuyup hem kazanımızını yapıp koyup da mene siz şimdi bu kazan kaptıramağız. Bu kazan şundan da Miraboy kazan. Kazanға kelgeç 33 yıl ilik biz mene Cavit bilen satıp algan edik. Mene siz ele aytırsiz Zülfiye hanımның kazanı da yok eken. Uçak nitsada, urdek pişire, tırganda pişiredik. Şundan da men bu suyunni
бик яратам. Менә монда ничектер ризык бик тәмле килеп чыга. Шуңа күрә гафу итәрсез. Һәм инде без ит пешә торган арада камырга күчәбез. Хәзер без камыр басабыз. Менә без инде хәзер камыр басабыз. Бу камырга бер йомырка алабыз. Һәм инде менә 1-2 кашык су салабыз. Һәм күз чамасы белән генә шушлай туз салабыз инде. Һәрбер хуҗабикә аны белә инде. Һәм инде монда көнбагыш мае салабыз 1 кашык. Авыл йомыркасы күренеп тора. Каты итеп тутмаш басканда кебек камыр басабыз. Менә безнең камырыбыз басылып бетте. Хәзер инде җәябез. Тукмаш җәйгәндә кебек. Менә камырыбыз әзер. Менә шушлай онсыз мисез була ул. Хәзер камырны куеп торабыз. Казан янына барабыз. Монда ни хәлләр бар икән? Безнең сарык итебез пешә икән. Субханалла, субханалла, бик матур булып пешеп утыра безнең сарык итебез. Һәм без моңарга хәзер приправалар салабыз. Иң беренче кориандр салабыз. Менә кориандр салабыз. Һәм инде зыра салабыз. Шуннан соң инде куркума салабыз. 1 балкаланы. Монсы инде үземнең бакчадан киптерелгән укроп салам. Яшел укроп. Һәм инде кара борыш чыгарабыз. Һәм инде борыш, кызыл борыш, сары борыш, яшел борыш бергә. Һәм томат салабыз. Һәм инде буларны баксын бергә булгатабыз да. Утны кызартыбрак куябыз, кызуракка куябыз. Хәзер әзрәк кыздырып алырга кирәк. Менә шушлай өстен ачкан килеш әзрәк утырсын бу. Без ул арада тагын да җәймә янына килдек. Biz җәймәне хәзер кисеп чыгабыз буйга. Менә шушлай иттереп башта буйга кисәбез. Шуннан инде без моны хәзер шакмаклап кисәргә тиеш булабыз. Менә хәзер инде шушы җәймәләрне менә шушлай иттереп бүклибез. Башта бу ягын, аннан инде очларын бүклибез. Менә шушындай кызык кына әйбер килеп чыга. Шундый кышка да ошаганым, менә башта бер ягын, аннан кире 2 очын бүклибез. Менә шушындай әйбер килеп чыга. Менә
Менә. Biz яңадан Казан янына барабыз. Бу эшебезне туктатып торабыз. Чөнки әле безнең бәрәңге саласыбыз бар. Һәм шу пастисыбыз бар. Менә хәзер без монда бәрәңгене салабыз. Бәрәңгене салабыз. Һәм булгатып алабыз. Күрәсезме, нинди матур төскә кергән. Ай. Булгатып алабыз да. Һәм без монда 2 литр кайнаган су салабыз. Газны ачабыз. 2 литр кайнаган су салгач, инде без хәзер туз салабыз. Һәр кем үзенчә сала инде, менә кем ничек тузлымы, тузсызмы ярата. Мин үзем бик тузлы ашамыйм. Шуңа күрә һәр кем үзенчә. Хәзер бәрәңгесе пешкәч, безнең монда инде күп машинага саласы кала. Һәм без капкачны ябабыз. Китәбез монда үзебезнең матур кышлар янына. Кадыр ясавыбызны дәвам итәбез. Менә шушы кышларыбызны, күбәләкләребезне ясаган вакытта мин сезгә бер үземнең яратып башкара торган җырымны бүләк итим әле. Халисә Мөхәммәдиева сезләрне килгән үзем язган идем. Без җавап белән дуэт итеп җырлыйбыз бу җырны. Гомер үтә димә, бер дә башың имә, сөюләрем калды димә син. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Гомер үтә димә. Менә шулай дуслар, гомер үткәнне һичбер үкенми, рәхәтләнеп, сөенеп яшик, яратышып, сөелешеп яшик дуслар. Яраткан кешеләребез, якын кешеләребез һәр вакытта үзебезнең яннарыбызда булсыннар. Менә безнең бу чәчәкләребез дә эшләнеп бетеп килә. Менә сез дуслар аптырамагыз, ни өчен бер кушыга өйгә икән бу Зөлфия Шакирова бит. Кипмәсеннәр, кипмәсен өчен, камыр кипмәсен өчен шушы әйберләрне ясаганчы бу матур әйберләрне камыр кипмәсен өчен өйеп куйдым. Менә хәзер дуслар, шушы матур чәчәкләребезне салыр вакыт җитте. Башта итен барыбер ашап карарга кирәк. Ите пешкәнне, яшь бәрән итеме. Менә минеке инде шушы вакытка пеште. Менә хәзер салабыз. Бәрәңгеләре дә пеште, бөтен нәрсәсе пеште. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә тәмле булсын, һәммәбезнең дә ашларыбыз, тоткан уразаларыбыз кабул булсын, Ходаем Аллакаем. Менә хәзер инде тәмлек утырып ашарга гына кала. Авыз ашарга. Тәмле булсын, тәмле булсын. Хәзер кабарып чыга. Тукмаш кебек бит инде, тиз кабарып. Менә хөрмәтле дусларым, безнең инде ашыбыз пешеп тә чыкты. Хәзер инде авыз итәсе калды. Менә тәмле иттереп, шулпасын салыйм әле, итләрен салыйм әле, яуитем авыз ачсын әле, тәмле ризыклардан. Менә хәзер укроп салган идек, петрушка белән яшел суган салабыз. Тәмле булсын ашларыгыз, исән сау булыйк,
isen sağ yaşayıp tutkan urozalarımız kabul bulsun. Barıgızda da Ramazan ayı mübarek bulsun. Beyram bilen.